Самара шәһәренә бүген бик җылы эчтәлекле котлау сәламе юллыйсы килә. Чөнки үзенең 35 яшьлек матур гомер мизгелен хөрмәтле милләттәшебез Якупова Римма Рейс кызы каршылый икән. Күркәм юбилее белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Раил Раисович, балалары Элина һәм Лианочка котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Минем алтыным Яңалава авылында гаиләдә иң өлкәне булып дөньяга туган. Үзеннән соң туган сеңеле Лилия һәм әнисе Руслан өчен ул бик кадерле апа. Әти-әнисе Рәис Рәшитович һәм Халида Рафиковна өчен сөекле бала булып үскән. Бала чактан ук ул бик гадел, тугрылыклы, ышанычлы кыз була. Бүген дә ул бер кайчан да кемгә дә авыр сүз әйтми, кайчан да тавыш күтәреп мөрәҗәгать итми. Шуның өчен аны аеруча эшендә дә хөрмәт итәләр. 11 ел элек кар буранлы гыйнвар аенда мин аны гомерлеккә үз ярым иттем. Инде шул ара ике татлы чәчкәләребез, Элиночкабыз һәм Лианочкабыз да туды. Элиночкабызга инде 10 яшь тулды. Лианочкабыз Алла теләсә быел мәктәпкә барачак. Дөньяда андый бер генә хатын-кыз бар. Һәм нәкъ менә аңа бу көнне иң ачык күк йөзе, якты кояш һәм диңгез кадәр чәчәкләр телисе килә. Син һәр чак минем белән янәшә, һәм мин язмышыма сине хатыным дип атау бәхете өчен рәхмәт белдерәм. Котлыйм сине, минем иң кыйммәтле булган ярты җаным. Менә шулай тиз арада көннәр уза. Ә без шулай ук бергә яңа кавышкан шикелле кадерле хатыным. Миңа синең иң яхшы һәм шул ук вакытта эш сөйшән, үзе көчле хатын-кыз дип әйтү уят түгел. Чөнки син минем сайлаган алтыным һәм мин яратам сине моның өчен. Газиз әнкәебез, котлыйбыз сине матур туган көнең белән. Дөньяның бар изгелеген сиңа телибез. Алгы көннәрдә йөзеңә кызыллык китермичә, шатландырып кына яшәргә ышандырабыз. Бел, без барыбыз да сине бик яратабыз. Бүген каршылый бәйрәмен хатыным, Газиз әнкәй. Шуңа инде канатлана бәхетемнән күңелкәй. Күзләреңнән яшьләр төшсә, без гаепле булмыйк. Бәйрәмеңдә моңсулыкка әйдә җаным тулмыйк. Барсы өчен рәхмәт әйтеп, бәйрәм белән котлыйбыз. Сиңа диеп җырлатырга матур көйләр юллыйбыз. Кадерле Римма Раисовна, тормыш иптәшегез Раил Раисович, балаларыгыз Элина һәм Лианочка бүгенге бәйрәм иртәгезне нык матурайтырга телиләр. Шуңа алдагы җырны сайладылар. Ошар дип сезгә өметләнәбез. Бәхетле булыгыз.